Тотрықсыз һава торышына карамастан республикада уңыш җыю эшләре дәвам итә. Азнакай районында да урып җыю эшләренең кызган чагы. Басу кырларда 50 берәмлек техника эшли, уңыш гектарыннан 35-40 центнер чыга. Хәзер игенче иң җаваплы җитди чорны кичерә. Үстерелгән икмәкне тиз арада җыеп алырга кирәк. Районда 50 берәмлек техника урып җыю эшен башкара. 3000 гектардан артык мәйданда көзге культура суктырылган инде. 35-38 центнер. Уңыш чыга көзге будайдан, бүгенге көндә агрофермада. Басуына карап, инде район буенча 50-дан артык комбайн бүгенге көндә эшли. Ипине ташуда алай үзеклек юк. Тәңгел рәвештә терлек азыгы әзерләү бара. Инде икенчегә күп еллык үләннәрне чаба башлаганнар. Әлбәттә, яңгырның күп явуы, дымлылык эшкә комачаулый. Игенчеләр иртәнге сәгатьтә чык кибүгә суктыру эшенә керешә. Без үзебезнең Азимой рож басуында арышыбызны алабыз. 13 комбайн бүгенге көндә уборкада бик авыр погодный условиялар ягына килгәндә. Без үзебезнең влажность булса да аны алабыз. Районның таллы бүләк хуҗалыгында да икмәк язмышы, уңыш муллыгы өчен ныклы хезмәт, көрәш бара. Игенченең бурычы игеннәрне югалтуларсыз вакытында җыеп алу. Инде безнең уңышларыбыз быелгы елда күп инде 460 гектарда көзге культураларны аласы бар. Яңадан инде 1300 гектарда инде язгы культуралар бар. Общий инде 1760 гектар. Азнакай районында урып җыю эшләре зур оешканлык белән башкарыла. Алия Галиуллина, Әлфия Ихсанова, Рамил Исламов, Татарстан яңалыклары, Азнакай районы.